Esenmisiz, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында. Шолы проспектларын һәм подъезд алды территорияләрен кар басты. Коммуналь хезмәткәрләр кар белән ничек көрәшә? 1 миллион сум акча яшь гаиләләргә торак алу өчен социаль түләүләргә сертификатлар бирделәр. Балаларга мультфильмнар. Шолыда 185 хәрби хезмәткәрнең баласы өчен кинотеатрга сәяхәт оештырылды. Март корлы булды. Шолы проспектларын һәм подъезд алды территорияләрен кар басты. Ишек алды җыештыручыларның эше берничә тапкырга арткан. Бүген бу теманы эшлекле дүшәмбе вакытында да читләтеп үтмәделәр. Коммуналь хезмәтләрнең кар белән ничек көрәшүләре турында тулырак безнең материалда. Надежда Чурикованың дүшәмбе иртәсе машинасын кардан чистартудан башлана. Ләкин аның өчен төп сорау ишек алдыннан чыгу. 20:04 йорты янында кар чистарту эшләре бик сирәк башкарыла, ди автомобильче. Даже таксисты сюда не хотят ездить. Я вот на днях вызывала таксиста, он мне сказал, говорит, мы стараемся ваш комплекс объезжать, потому что это единственный комплекс, который вообще не чистит. Вот эта дорога, она вообще всегда в ужасном состоянии. Әмінә шәһәр проспектлары вакытында чистартыла ди Шаллалы. Ләкин барлык машина йөртүчеләр дә бу фикер белән килешми. Снега много, плохо чистят. Хотелось бы лучше, почаще. Ну, вообще вовремя очищают, на самом деле. Своевременно снег выпал, и в общем, меня устраивает. Башкарма комитеты язның календар буенча килүен дә билгеләп үттеләр, әмма коммуналь хезмәткәрләрнең һәм юлчыларның эшләре кимемәде. Киресенчә, аларга элеккеге кышкы режимда эшләргә туры килә. В особо снежные дни для очистки дорог предприятия автомобильных дорог используют не только свою технику, но и привлекают до 40 единиц снегоуборочной техники самосвалов различных предприятий города. Ильязуев шулай ук һава шартлары аркасында түбәләрне һәм подъезд эшләрен чистартуның аерым контрольдә тотылуын искәртте. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Яршолыда 4 гаилә миллион сум алды. Гаилә парларына торак алу өчен социаль түләүләргә сертификатлар бирелде. Барысы да Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасын гамәлгә ашыру кысаларында үткәрелә. Аларның кайберләре белән безнең төшерү төркеме дә сөйләште. Бүген Алексей мәктәпкә бармаган, ләкин сәбәбе яхшы. Ул әнисе һәм әтисе белән торак өчен сертификат алды. Алар кадерле документка ия булды. Я хочу новую комнату, потому что в нашей комнате тесно вчетвером, и там у меня будет звездное небо, большая кровать. Алексейның әти-әнисе сүзләренчә, алар торак шартларын яхшырту турында күптән хыялланган инде. Мы уже 10 лет стоим в этой программе, живем вчетвером в однокомнатной квартире. Да, хотелось бы уже приобрести свою большую квартиру, хотелось бы 4-комнатную. Ближе к школе хотим, потому что желание такое, чтобы сын все-таки не менял место учебы. И в том числе тренировок. Сертификат у нас на сумму, если я не ошибаюсь, 3 миллиона 67 тысяч. Мондай сертификатларны тагын 3 яшь гаиләгә тапшырдылар. Сейчас вот с учетом этого сертификата будем выбирать жилье и дальше посмотрим. Мы очень долго ждали и рады, что сегодняшний день настал. Безумная благодарность всем, кто принимал участие в организации этой программы. Татарстан Республикасында яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы 15 ел дәвам итә. Һәм бу вакыт эчендә социаль түләүләрне 1000 ярымга якын пар алган. Алар арасында шалылылар да бар. Есть 40 семей, которые стоят в этой программе. На 23 год выделено денежные средства, в рамках которых мы обеспечиваем сегодня 4 молодых наших семей. Бу уңайдан Фәрит Салахов котлауларын җиткерде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Балаларга мультфильмнар. Шолыда 185 хәрби хезмәткәрнең баласы өчен кинотеатрга сәяхәт оештырылды. Кечкенә шәһәрдәшләр, әниләре һәм әбиләре белән бергә килделәр. Тамаша башланганчы минем хезмәттәшем Айзилә Шаймөхәммәтова балалар һәм аларның туганнары белән сөйләште.
Рамиля Мәҗитова мультфильм карарга оныкларын алып килгән. Аның сүзләренчә, вакытларын алар бергә үткәрергә яраталар. Мин бүген оныкларым белән килдем. Настроение инде ничего, нормально. Бу инде балалар өчен кирәк дип уйлыйм мин. Бик әйбәт, рәхмәт кайырткан өчен. Мультфильм күрсәтер алдыннан балаларга күпләрнең яраткан тәм-томнары, сок һәм кукуруз таяқчыклары бирелде. У меня настроение классное, все прикольно. Я пришел сюда с мамой и братиком. Я же на что-то день подошел веселый. Я люблю мультик «Три кота». Мультики я очень люблю смотреть, а в кино так изредка бывает и очень часто. Шараны шәһәр советы депутатлары һәм Үзәк район администрациясе хезмәткәрләре оештырды. Когда ребята уходили на фронт, когда уходили на спецоперацию, мы ребятам говорили, что мы все здесь в тылу сплотимся. И вот это есть один из моментов того сплочения, когда мы все вместе. Мы не разделяемся, не у каждого свои проблемы, а мы все вместе. Мы показываем, что мы рядом все. Үзәк район хакимияте башлыгы билгеләп үткәнчә, мондый акция соңгысы түгел. Хәрби хезмәткәрләрнең балалары өчен мультфильмнар күрсәтү атна сайын оештырылыр дип планлаштырыла. Айзилә Шаймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ир-атлар өчен үз һәм аяк киемнәре, аксессуарлар барысы да бер урында. Стильмен кибете төрле зауык, төсләр һәм мөмкинлекләр буенча күп төрле товарлар тәкъдим итә. Өстәвенә Стильмен ассортиментын киңәйтте һәм шәһәрнең 2 ноктасында сатып алучыларны көтә. Икенче кибет ачылды. Стильмен кибете ир-атлар өчен киемнәрнең зур ассортиментын тәкъдим итә. Аяк киеме, джинсы, куртка, футболка, пальто, күлмәкләрнең күп төрлелеге бер кешене дә битараф калдырмый. Кибеттә стилистлар эшли, алар тормыштагы һәр очрак танышу яки дуслар белән очрашу, эшлекле сөйләшүләр яки урамда йөрү өчен образлар сайлый. Мы всегда помогаем нашим клиентам с выбором одежды и вместе с ними составляем полноценные образы. Стилистлар шулай ук аксессуарлар сайларга булышачак, хәтта иң таләпчән сатып алучы да үзе нәрсә эзләгәнен түгел табачак. Иң мөһиме бирдә һәр зауык, төсләр һәм мөмкинлекләр өчен әйберләр бар. Стильмен кибетендә 2, 3 һәм 5 мең сумлык бүләк сертификатлары да бар. Баштан алып аякка кадәр Академик Королёв 7А, шулай ук Яшьлек проспекты 12Б адреслары буенча киенергә була. Кибетләр көн сайын 10ннан 20 сәгатькә кадәр эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Открылась столовая в новом формате «Шакмак». Вкусно в квадрате. Работаем с 7 утра до 9 вечера. Вкусные завтраки, обеды и ужины. «Шакмак». Вкусно в квадрате. Машиностроительная, 27. Санаторий «Радуга». Лечебные процедуры, трехразовое питание, комфортабельные номера, концерты, мастер-классы. 12 гектаров хвойного леса. Минеральный источник. Звоните 20 56 26. Производственную компанию по изготовлению пластиковых автокомпонентов требуются операторы. Работа в 3 смены. Зарплата 40 000 рублей. Телефон 20 45 71.